Ошо да абуха мәсәлән акса була бит инде. Таяқта һәм алдына. Моны юеп. Аның өстендәге точканы ал. Ошода. Әйе, яңа сеткән монда теге беделе. Әйе, бул сакмана тәйхәләтегә чувствительно. Әлегә куя. Акса дегенде агала кушылмайды. Әйе, агала кушылмай. Бұл курстар біз бітәһе 10 дәрескә планлаштырганбыз. Курсларга килгәндә, менә берсе дәрестә 34 кеше булгайны. Баннан тыш тагыла 20 10 кеше язылды. 16 кеше язылды. Курстың төп максаты менә һуңгы вакытта кешеләрнең үзләренең тарихлары белән кызыксыну артты бит инде снапта. Бу кемдер моны перепис белән бәйле, кемдер нимә белән, ләкин моны гына түгел, дөйим кеше кызыкканы менә. Ул башкорттар бар, татарлар бар, башка халыкларда да. Чөнки тарихын белү, ул кешенең үткәнен белү бит инде. Шуңа күрә без беренче максатта менә шу кемдер мәсҗидтә йөреп укый алмай, шулар өчен тәгаенләнә. Чөнки мәсҗидкә барып укуды күптәре менә уңайсызлана, курка бит инде, анда нәйлекләрендәдер күренеш булыр дип. Ә монда дәүләт учреждениесенә килү улар өчен хәвеф хәдрәк булып күренә. Икенчедән матди ягы бар. Китапхана моны үз максатында, үз тырышлыгына үткәрде. Шуңа күрә дәресләр бушлай. Әгәр дә башка шул курслар була икән, улар түләүле. Шуңа күрә кешеләрдән килүе монда бик табигый. Беренчедән нәйлекләрнең милли учреждение дип карай, дәүләт учреждение дип карай, китапхана, хирә китаптар һәм күләмнәр бүлеге, икенчедән бушлай. Моны ушу максаттан сыгып та башкарылды инде. Киләсәктә моны без дәресләрдә нигездә уларга таныштыруга китә бит инде, тел менән әдәбият, нигә тел менән, иске төрки теле менән таныштыру, калганын да улар үзләренә ныгытып, камиллаштырып, университетта укый алып китә. Күбенсә монда дин тоткан кешеләр, уларның төп максаты ошо әдәби әсәрләрне, дини әсәрләрне уку. Сәясәткә без бөтенләй катылмайбыз. Бу теге перепис менән дә бәйле түгел, ни менән бәйле түгел. Монда мин укырга өйрәнергә килдем, үзебезнең тарихны өйрәнергә. Архивта йөргәндә бик күп кенә элекке үзебезнең метрика китапларны, үзебезнең авылныкын яздырып алган идем, укый белмим. Ана шунда безнең бөтен ата-бабаларның авыл турында бөтен тарих китаплары бар. Анасын безнең авылда китаплар, музейда бар китаплар, 17 елга хәтле чыккан журнал газетларның җыелмасы, тупламасы бар. Ана шуларны укырга өйрәнергә иде. Үзебезнең тарихны нигезе. Бу курска йөргән булдым. Инәйнең родословный томырышы, укырышы. Борынгы комарткаларды укыр өчен уларды укырга өйрәнеп, шулай шул максат менән килдем. Мәсәлән, Заки Валидинең түрк ва татар тарихы бар бит инде. Шунда хезмәт интернетта бар. Ул ошо иске тел менән язылган. Менә уны оригинал да укырга шундай минем хыялым бар. Шуга мен килдем бит инде. Башка төрле шундай кумарткалар бар бит инде. Кул язмалары түрки телендә. Мына борынгы башкорт татар шундай мәсәлән башкорт татар әдәбияты. Мәсәлән, мин күптән түгел теге Шайхзада Бабичтың ошо түрки телендә язылган шигырьләренә тап булдым. Алар 50-60 елларында Казанда бер журналда сыккан. Шуларды укып караным да, әдерәк практика итмәй дә шуга үземнең белемемне яңартырга килдем.